Менә үзіліп қалды, мені қызғанышқа қаршы қайсы жерінде де білмейм, шилеп кеткен едім шул тіге. Біздің қазіргі традиция деп айтса болайынды, чөнки міне біз қайсы уақытта тырышабыз тіге қошалар татар тілінде. Қайсы сөз ол традиция деген хатта ол орыс сөзі түгел, ол шет елдерден келген. Алар орыс тілінде қолланалар. Біз ғұрып-ғадат дейбіз, ол қайсы уақытта екінші нәрсе аңлата хатта. Ол бәлки бір ғұмымен алсаң, аны дұрыс ол келішіп тұра, әмі өзіншәліктері бар. Шул айтасы келе, міне ник мен башлап жіберді, міне шу елдан келгенде қазақ халқы бар, біздің қардаш халқы, өзбеклер алар мәселен. Алар нешік? Андай бар мекен шундай ауырлық проблема? Уйдылар мекен алар мәселен? Әлі уақытында жер тыңнаған енім, ән деп әйтелер. Біздің яқта өленді, нектір міне біздің қазақлар ауылда өлен айт деп мәселен. Ол мен соңыдан мен білен бәхәсләштілер. Ол емеш шиғыр. Дұрыс та міне мәселен Муса Жәлил китабы бар, Қазақстанда шыққан. Өленнар деген ме? Нәрсе мәселен. Шул өлен деп шиғырына өлен деп айтылар мәселен. Бізден ектір әне шу жырны алар айтыс демелер. Айтыста бар аларда мәселен. Шуны өленді бізде хатта айтыс болмайдыр, өлен ғана. Шул тіге жырлап жібәрә, шуны хатта шулай деп айтылар. Ол әлі Татарстанны мен әйткән едім. Бір апайтыл сөзлер айырышып тұра мәғінәсі кішкіне Татарстанда. Қазақстан бек кең көлемінде таралған жер. Анда енді ғадаттағыша түрлі түбәклерінде түрлі ол сөз түрлі нәрсе мағынасы бар хатта. Алар үш неге бөлінген жуызға. Анда да қазір тек аларны нешіктір енді рәсми рәуіште бірлікке кетіргенлер. Шуңа көре бәлки алар азырақ айырылмасы азайғандыр айырмалары мәселен. Шунда қарамастан бардыр енді көп хатта. Шул нәрсе айтасы келе. Біздің яқта мәселен ауылда ол шул тігі өлен деп кетті менде, ән деп айтылар. Шунда бірсі жыр бар хатта интернетті тұра қазақ пен арақ деген мәселен. Қазақ білен арақы деген құдан кесе ішіртмесең зарланып кетелер дей, тағы нәрсе дей, нек сен өзіңді бұзасың дей. Ана қазақ халқында бізде шул тігі уақытында болды бейт, күрәштілер 85 жылыны тұтындылар хатта. Турдан тура. Тігі природа не терпет пустоты деп айтылар орысша. Шуңа көре ол кішіні тоқтатырға тырыштылар, ішмәсінлер деп. Мәскәуден мәселен өзәк комитетінен келді қарар арақ ішуін тоқтатырға, шулай деп хатта не бұзылып кетмәсінлер кішілер деп. Ан орна нешікті алмашқа бір нәрсе болмады. Бізде де мәселен мен көрмедім, әне қатнашқан едім, мен уақытында газетте yazып шығардым. Бірінші қамірсіз ұзған той болды мен анда. Менімше мәселен мен енді Татарстан тансыққа мен анда-санда университетте оққанда келіп шығады едім. Һәм енді ішлей башлағаш бірінші елларда қызық болды. Шул мәселен біздің яқта енді туйларда біраз ғана сақланып қалған татар ғұрып-ғадәтлері. Көбісі жоқ, әміне мұнда мен көріп тұрдым енді шул қуас шығардылар мәселен, тағы нәрсе шығардылар тігі. Кімдір бәліш алып келген, кімдір нәрсе алып келген, шуны хаммәсін. Әлі қазірде ашқа шақыралар қойдандыр мәселен. Анда да шул бір мезгіл көресің, тігі туғаны нәрсе алып келген, бұл туғаны бір нәрсе алып келген. Міне шулай ол да тойда оздырғанлар едалар. Мен енді ілікті қызықсынмағаш, мен шәй ішіп, шул тәмлі рызықларына тұқланып, мен шатланып қайттым енді. Бір ойласаң, мен гонорар болды енді шул тіге
редакция берген гонорар алайық түгел, менә шушы теге урамда бардым бит, шунда бір нәрсә булды, ул икенче катта. Әллә ашхана булды, әллә кафе, әллә нәрсә. Пив бар булды анда хатта да, шул булды. Шунда уздырдылар алар. Хәмер эчемлекләргә, алкогольгә, ягъни көрәш алып барыргач, алар шунда уздырдылар. Мин аларны газетә язып чыгардым. Миңа ошады, мәсәлән, кемгәдер ошамагандыр инде, алар инде бәлки соңдан кайткач бераз нәрсә ди, догоним дип әйтәләр бит. Өйне кайткач бәлки алар күңел ачканнардыр инде. Ул уйлап торам, менә бәйрәмдә мәсәлән кеше күңел ачык ди. Үзеннән үзе бәйрәм күңел ачмый микән кешенең? Нигә алайса эчергәне? Күңел ачса, нигә булай да күңел ачылса бәйрәмдә? Әгәр дә күңел ачылмаса бәйрәм түгел инде ул. Кешегә ничектер кайсы вакытта бәйрәм көнне бит була, теге алар кеше ичеп алалар да әле. Көне салкын булса, кеше усаллана, бәйрәм булмаса усалланып йөриләр. Мин яңа елда бер вакытта хатта яңгырлы булды, бераз җылы булды төне. Мин анда бер танышта утырдым да, яңа ел каршы алдым да инде бер йөришкән кызда. Шулардан чыгып киттем дә, теге аның белән мөнәсәбәт бераз бузылгач, китеп барам, мен уйлап торам, менә хәзер урамда кешеләр очрый. Алар очрый, бәйрәм белән котлый, бәйрәм белән, яңа ел белән, яңа елны мәйтәм, танымаган кешеләр. Нигә? Чөнки бер ягыннан төне җылы булды. Икенче ягыннан алар ишкәннәр, күңел ачкач, һәммәсе ничек инде ачык. Безнең менә ике мәрхүм йөзне инде. Ул бездә сөйләшмиләр иде, юнләп киләләр иде апалар белән кунакка, берсе Казакстанда. Аларны кияү килде дип инде шунда 100 грамм куядыр, 100 грамм түгел, бер шиша, ул теге күңел ачылып китәдер шул. Шунда тотынадыр минем белән сәясәт хакында сөйләргә. Мин инде мәктәптә укыганда күрә, ул ничектер газетлар укыйдыр, мине кушалар иде мәктәптә. Дүшәмбе көне сәясәт нәрсә диде, полит информация инде шул. Хәзер инде тәрҗемә итсәм, адәм көлкесе инде. Сәясәт, мәгълүмат дип нәрсәме шундый, сәяси мәгълүматмы нәрсә дип атарга. Шул полит информация алып барга куша иде миңа. Шуңа күрә мин мәҗбүри газетларны укыйдым, кайсы вакытта үзем кызыксынадыр. Ул мине белеп торды, мине яратмаса да, әмма характеристикага очень начитан дип язды. Атасы алман, немец, үзе анасы татармы. Мине яратмаса да, шунда характеристикада хатта язды ул. Шул миңа куша иде. Бүтән 2 класс 25 кешедәнме шунда сыйныф, шунда миңа куша иде. Хатта шунда полит информация алып барга һәр чакта да. Шуны әйтәсем килә, шунда мин аны белдем, укып бардым, хатта имтихан тапшырганда ятлап алдым. Одессадан бер абыем килде дә, менә ди Союз Аполлон, алар Одер, берсе Одер елга өстеннән икенче та каядыр ди кушылганнар, шулай дип, теге сугыш вакытында безнең теге гаскәрләр бит кушылган шунда. Союздаш гаскәрләр. Шуны искә алып тишлай ди. Мин аны сөйләдем. Бу инде таң калды инде. Менә кайдан белгән шундый нәрсәләрне дип. Шуңа күрә мине начитанный, очень начитан дип язып куйган инде. Шул сәясәтне мин белдем. Ул йөзне килә дә, шул ишкәч инде теле шишелеп килә дә, китә дә, сәясәт хакында сөйлис килә, теге сөйлис килә. Ишә инде телләре шишелеп китә инде. Шул менә. Булай чәй ичеп, ник ул менә уяламы, нәрсәме, нинди сәбәпле, белмим аны. Ник ул менә, мәсәлән, сөйләшмидер, үндәми утыра. Икәүдә апабыз чыкты, ана мәсәлән кияүгә икәүдә шундый менә сөйләшмиләр. Ишсәләр инде туктап та булмый. Соңдан бер вакытта мин барган идем, теге аракы кисере дисәң була. Барган идем анда, апам мәрхүм инде.
тауық сойды, езнең юк әле ди, мен тауық сойган ул әле кызык булды, кәмит біраз сикергәләп китте, чөнки аны мен әзрәк тотмадым, ул урамда 1-5 минут сикергәләп шау бирде качып. Безнең балачакта качып йөрмидер алар сикереп, безне күрше апа кертәдер татар ханымы, бездә татарда мусулманда ярамый, хатын кызга әти булмаса, без 7 яшьтәме, 8 яшьтәме, 9 яшьтәме, хатта малайлар без инде без менә горурланып, менә безгә шундый әһәмиятле эш куштылар дип, без сарык түгел инде, тавыкны суеп бирәдер. Бу елы бәлки тәҗрибәм бераз биткәндер. Одессада да бер абыем бик тавыкларны жәлләп миңа үзе кушты, суй әле ди, шулай ди, бавыры ди, нитеп буткага әйләнгән булса ди, без аны ашамыйбыз ди, бу бавыры төгәл булса, бәлки пешереп ашарбыз ди. Шундый тавыклар йомыркага тавыклар тота иде ул хатта. Шуны әйтәсе килә инде. Сәясәт хакында, езниләр хакында, алар инде берсе Татарстан, Башкортстан татар районыннан, берсе Казакстанда, күршедә генә шунда, мәсәлән, бер өлеш татар шунда яши. Шуларның берсе эчмәсәләр күңел ачылмый, сөйләшми, менә авызларына әзрәк аракы тәксә, алар инде шул күңелләр ачылып китә, бигрәк шундый. Нәрсәдән ул безнең халыкта җәмәгать белмим. Шуны мин аңламайдырым. Әллә кыюрак буламы? Соңдан инде бузылып ул инде әле бер вакытта шул әйттем бит, тавык суйдым да, шунасын соңрак анда сулар бик тәмле, шуны эчәм дә утырам, китап укып утырам, ул төнне кайтты да, аны алдыннан кайткан иде, пешән алып кайткан иде ул. Түктеләр дә пешән, ул китте дә калды, миңа игътибарда әйтмәгәндер бәлки. Ишеп кайткан, мин анда верандасында утырам, китап укып. Ул кирде дә урындыкны, табуретны мені башыма бәрергә уйлап тора, кул күтәреп. Мин акырганым, теге мәрхүм апам йөгереп чыкты. Шунасын бу әйтә, мин әллә шайтан күземә кирдеме, шайтанмы әллә дип мин уйладым ди, шуңа дип урындыкны, табуретны тоттым ди, бәргәнне. Менә күрдегезме ничек? Әкрен-әкрен кеше азып, бузылып китә шулай. Белмим менә. Бер-берсен кеше ничектер хата юлдан сакларга тиеш. Әйдә ничектер булса, татардан килгән бит, әйтем бурыннан.